Бөтен кешегә сәлам, менә мин бүген видео төшерергә уйладым инде. Татарча приколлар. Менә бүрекләр киеп чыктым. Суык тышта. Менә бүген яна таклап кайткан идек бит инде. Үзләре матур, попугай кебек. Алар кайттылар да бөтен әйберне урап чыктылар, карап чыктылар. Иң башта алар песи белән күрештеләр. Ышанасыңмы менә? Песи белән күрештеләр. Мин белән күрешмәделәр дә. Ана йөриләр әле, рәхәтләнеп. Ну, яшәргә була инде әйттеләр. Ана песи дә утыра әле рәхәтләнеп. Хәлләр ничек песи? Кайкач. Менә ышанасыңмы, бу моны балыкка барган идем рәхәтләнеп. Уйладым, балык тотылар. Ну, Балык тотылмады инде. Үзе суык иде, үзе ну, суык, җил иде инде. Ыргытам, ыргытам, эй, ыргытам. Балыгы юк инде. Балыкка әйтәм инде. Балык син кайда инде тоту? Мин монда уже өшедем инде диям. Ти балык әйтте. Эй, мин сантыйм сия тотыларга. Мин ул хәзер юк итәм. Мин уйладым, уйладым да, э, не кирәк инде. Кайтып киттем мин. Лучше мин Дүртилгә барып магазингаларга үзем балык сатып алам уйладым. Киттем инде шулай. И балык сатып алдым. Тәмле балык иде инде, конечно. Бездә менә ике төрле казлар бар инде. Ак һәм кара инде. Алар үзләре бер-берсен яратмайлар, сугышалар. И сугышалар, сугышалар да инде. Нәмә эшләгәннәрен белмәйләр инде ана. Ана. Берсе килсә, берсе, берсе талай башлай. Эй. Нәмә эшләйләрдер инде. Тәүбә, әстәгъфирулла. Ак казлар, кара казларны куалар. Монда килмәгез итеп, алар ашайлар. Ак казлар ашайлар, кара казлар ашайдылар. Ашамлыкларын. Хәзер болай ашайлар инде. Менә теге көнне генә әле интернет магазин әллә менде инде. Мин башта ышанмадым. Киләчәкме әле ул? Мин футболка заказ әйткән идем. Ышанмадым үзем, ышанмадым. Киләме әле ул, килмәйме? Ну, бер ике көннән килде инде ул. Теге мин киеп карадым, әйбәт инде. Мин уйлаган идем, берәрсенә туган көненә булмасын инде шунда берәр бәйрәмгә шул футболканы бүләк итәргә уйлаган идем инде. Но идем әйбәт инде, этикеткасын алмаган идем. Бераз мин бүләк итәм инде аны. Әне эштән кайтып кердем. Мин әниемә мактанам инде футболка белән. Менә футболка килде көчкә, киеп карадым. Әнә әйтә, Җырт инде бу этикетканы инде. Кеше көлдереп йөрмә инде. Кем этикетка белән футболка киеп йөри инде? Мин үпкәләп кереп киттем. Бүлмәгә ишекне яптым нык итеп. Ничек инде? Нык итеп түгел дә инде. Ну, яптым инде. Яптым. Уйлаган уйладым да инде. Кашы тоттым, уйладым. Җыртаргамы бу этикетканы? Менә җыртаргамы, җыртмаскамы инде? Бер 5 минут уйлап торганмындыр инде. Ну, җырттым инде мин. Менә әнигә килдем тыйм. Радостный үзем шундый. Менә көчкә җырттым, менә, менә, күрәсезме? Минем дә бит инде футболканы киеп карыйсы килә иде бит инде. Мия ярай, может, мия генә калдырамын уйлаган идем. На, юк инде, яра, җырттым инде. Яра, зато футболка белән калдым. Әнә көчкә кояш та чыкты. Рәхмәт сезгә кояш чыккан өчен. Әзрәк кыздыртты да. Сезгә мондый теге видео ошаса инде, сез лайк куегыз миңа, подписаться итегез. Комментарий языгыз, ошадымы сезгә бу э, татарский приколлар, тагын нинди видеолар эшләргә миңа языгыз. Мин укыйм. Минем Инстаграм бар. Ссылка будет и описание сылтамасы. Анда да подписывайтесь. Анда мин тоже кызык видеолар куям, сторислар төшерәм. Шулай. Пока-пока.